Бисмиллахир-рахманир-рахим. Рахимлі һәм шәфқатлі Аллах исеме менән. Ислам динендә курбан салу, курбан богатлау юлаһы бар. Ул юла Ибраһим пәйгамбәрдән алып килә. Ибраһим пәйгамбәр үзенең улын Исмәгыйльде курбан килтерүгә дип әмер ителә. Һәм ул әмерен үтәргә йөргән вакытта Аллаһ Таала уны тиешле матур гына һимез харык менән алмаштыра бит. Ислам динендә, шәригатендә курбан салып Аллаһ Таалага якынаю юлаһы бездә Мөхәммәд пәйгамбәрнең өммәтендә лә бар гамәл. Ягъни һәрбер хәленнән килгән мусулман ошо гамәлде үтәргә хәленнән килә икән, ул үтәргә тиеш. Ягъни ислам динендә төрле Аллаһ Таалага якынаю юллары бар. Шуларның береһе инде ана шул Аллаһ Тааланың биргән бәрәкәтләреннән, безнең кулыбызда булган хәләл хайвандардан Аллаһ Таалага якынайыр өчен, тәүбәләребез кабул булсын, Аллаһ Таала ебеде гөнаһларыбыз ярлыкар өчен курбан итә торган малдарды курбан итеп салу инде, богатлау. Һәм курбан малына килгәндә бул ябай гына кагыйда бар. Төсү ниндәй булырга тиеш, тән агзалары хайванның ниндәй булырга тиеш дип күп катмарлы сораулар бирәләр. Быга катмарларга ярамай, шәригатыбыз ябай гына җавап биргән. Әгәр хәлебездән килһә дигән, хайлап алыгыз дигән шундай шарттарына карап, әгәр дә хайванның күренеп торган агзалары тәвәл булһа, шул курбанга бара дигәне. Менә безнең яктарда кайһы бер токым харыктар ул 6-7 айлык булһа ла, нимештәй курбанга салырга бара. Лайыклы инде. Кайһы бер токымдары 1 яшь үтмәенсә салырга яракһыз. Шуга ла безнең Әбу Ханифа мәзһәбендә лә айрым шарт итеп куелган, яшьтән үткән мал булырга тиеш, овак малы инде, харык кәзәһе. Әмма әгәр дә бай әйтеп үттек бит инде, әгәр дә токымлы харык булһа, токымлы кәзә малы булһа, ул менә гадәттә урында халык ана шундай малды иткә хуя икән, демәк ул курбанга ла бара. Шундай кагыйда инде ябай гына. Ягъни беренче кагыйдаһы, әгәр дә урындагы халык ана шундай 6-7 айлык бала токымлы харыкты иткә хуя икән, демәк ул курбанга ла бара. Икенче шарты, тышкы күренеп торган агзалары тәвәл булырга тиеш. Менә карайбыз бит инде харык малын, кәзә малын, күз, колактары, аяктары, койрыктары тәвәл икән, колагы әз генә кыркылган икән, теге ин өчен бул бернинди дә зыян түгел. Ягъни ул ана шул курбанга бара дигән аңлата инде. Ату төсүнә лә килгәндә лә менә ак булырга тиеш, ниндәйдер курбанга яки ниндәйдер курбанга кара булырга тиеш, төсүнә лә игътибар итмәйбез. Демәк, Аллаһ Таала безгә боерды икән, кемегезнең хәлегеннән килә дип, ана шул 2 ябай гына кагыйда менән карайбыз да, Аллаһ ризалыгы өчен курбандары салабыз. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән бит инде. Курбан салучы әгәр дә курбан салһа, салып ибәргәнен гайты, беренче тамсы ергә барып йетмәс бурын Аллаһ Таала уның тәүбәләрен кабул итер дип. Шуңа күрә бул матур олы юла, әгәр дә хәлебездән килеп ана шул юлларда үтәһәк, демәк инде иншалла нимә безнең гөнаһлары ярлы кала. Һәм дә курбан салуның икенче мөһим өлеше бар бит инде, мәгънәһе бар. Курбандарды без салабыз, Аллаһ Тааланың илчеһе әйткәнчә шарттарын үтәп. Беренче шарттарын әйттек бит инде, хәлебездән килгән мөмкинчелекләр бар, малды алдык, үткер бесак менән салдык, һәм дә уны Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям безгә куша 3 өлешкә бүлергә. Бер өлеше кунактар һыйлар өчен, икенче өлеше үзеңә, гаиләңә хаклап куйыр өчен, һәм өстән бер өлеше инде мохтаж кешеләргә, мохтаж гаиләләргә тарата торган инде. Һәм бында һич шикһез менә җәмгыять өчен файдалы ни бит инде икътисад ягынан да мәгълүмат сара юла бит инде. Чөнки менә курбан байрамдарында бит инде бер курбандар салабыз һәм мохтажларга таратабыз. Демәк, ул көндө хәленнән килмәгән мусулмандар да, мохтаж кешеләр, гаиләләр дә нимештәй өстәл табынында ана шундай ризык менән ашап, куанып, Аллаһ Таала шөкер итеп, ягъни тулы табын менән каршы алалар бит инде курбан байрамдарын һәм дә урада гаетләрен бит инде. Бул һич шикһез ана шулай олы юлалар. Һәм курбанга килгәндә, менә хәзер без әйтеп үттек, салганда ниндәй шарттар бар, таратуга ниндәй шарттар бар. Һәм шул ук ябай гына шарттар салынып, таратылып беткәндән һуң, менә һөяк тиреләренә лә катмарлап таштайлар халкыбыз. Тирехенә, һөяктәренә килгәндә, ул курбан малы
корбанга тәгаенләнгәс, ул изге берәй югары дәрәҗәгә ия булып китмәй, хөрмәтле әмәгать. Бәлки тирехен кайда ташлайбыз, элекке үзе малга, иткә хуелган малдың тирехен кайда ташлайбыз, уны кында шунда ташлайбыз. Хөяктәрен менә кемдәрдер һорайдар, үзе көтүп торган эткә бирергә яраймы дип, һич шикһез барай. Ярай бит инде. Чөнки эт тә ул безнең дөньябызны һаклап торган, карап торган Аллаһтан мәхлугы. Әгәр дә уларга бит ашатһак, калдыктарын, хөяктәрен бер ни дә зыян юк. Тик Аллаһтаның рәхмәтенә, ризалыгына бит инде. Ул гына түгел бит инде, менә эткә ярамай, этте насар хайван дип күрәләр. Ундай бер нәмә юк ислам диндә. Чөнки мәшһүр бер хадистә Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям нимә дип әйтә? Бер ир кеше ит сәбәпле җәннәткә инде. Эт сәбәпле җәннәткә инде. Бу мәшһүр хадис булып тора. Шул күрелә, хөрмәтле әгъмәгать, әгәр дә менә әйтеп үттек бит инде, корбандың шарттарын, салуга шарттарын, таратуга шарттарын, һәм дә менә калдыктарын кайда итүен нидәрен, мәгълүматларын белеп беттек. Ана ошо мәгълүматлар безнең Коръәндә лә һәм дә сахих хадисләрдә лә асык кына әйтеп баян ителгән. Һәм менә ошо ябай гына шарттарды безгә нимештер кулланып, катмарламай гына ялабызды үтәргә кирәк инде. Менә ошо 7 айлык харык мисалында күрһәтәбез. Корбан салуга теләүселәр менә харыкты ошолай шәкелдә халабыз, ягъни без ошо якта кыйблабыз ошо якта, кыйблага уң ягы менән халабыз малды, аяктарын бәйләйбез. Без менә урында инде хулакай артка аягын бәйләмәй халып куябыз. Шуны беренче шарты кыйбла ягына халу, икенче шарты Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям кушканса үткер бысак, чөнки Аллаһтың илчесе катгый рәвештә кушкан: "Ва ида каталтум фа ахсинул катлатати." Әгәр дә корбандар салһагыз, багазлаһагыз, ягъни ыдалатмай салыгыз дигән. Шул күрелә, бысактарды үткерләнек. Икенче шарты, өченче шарты бисмилла, Аллаһу акбар сүзләрен әйтәбез дә, харыктын башынан гына тотып, малдың багазлайбыз инде. Бисмилла дип әйтһәк тә, сикләнһәк тә җитәлер. Яки Аллаһу акбар дип әйтеп сикләнһәк тә җитәлер. Кайһы бер осракта галимдар рөхсәт иткән, хатта менә малды салырга йөргәндә мәшәкатьләнеп теге кыбырлай башлагас, тулай баштагас, капыл гына бисмилланы яки Аллаһу акбарды әйтмәй салып җибәрһәләр, гомумән хәләл дип һанала. Чөнки мусулманның һәр вакытта ла ниятендә, күңелендә ул бисмилла, Аллаһу акбар бара бит инде. Һәм дә менә кайбер бер осрактарда һәрбер кеше үзе корбан салһала, теләге булһала, үзе сала белмәй яки мөмкинчелеге юк, икенче кешегә буйра. Ул осракта, мәсәлән, нимәштәргә мөмкин? Малды хуюсы, корбан салусы, бугадлаусы баштап кырында тора, икенчесе ниятләгән кеше эргәһеннән торып, шу харыкты, малды тотып тора. Чөнки Аллаһ Таала Коръәндә әйтә бит инде, әгәр дә изге эшләрдә бер-берегезгә ярдәмчы булыгыз ди. Изге эшләрдә, тәкъва эшләрендә бер-берегезгә ярдәмчы булыгыз ди. Шуңа күрә, әгәр дә ниндәйдер сәбәпле корбанды бугадлай белмәгән икән, тимәк, бугадлаган кеше эргәгедә тора, һезнең исемдән корбанды салып, һез эргәһендә йөненнән, бер янмаһынан, аягынан яки тотып торагыз инде. Корбан менә яңа күрһәттек бит инде, бик ябай гына, бул зур тәэсир, менә зур гамәл һәм дә зур мисал, мусулмандарның өммәтенең мисалы. Менә шундай харыкты без үзебезнең кулыбыз астында булган хәләл малдарды гына бугазлап канын сыгарабыз. Башка бул дөньяда башка бер нәмәнен дә бугазлап, хәләлләп корбандар салмайбыз. Ягъни бул зур мәгънәгә ия безнең корбандар, хөрмәтле әмәгать. Ягъни мусулмандар башка бер нәмәне Аллаһтар рөхсәт иткән башка бер мәхлукты ла дөньяла корбан итеп салмайдар. Ягъни Аллаһ Таалага якынайыр өчен, изге, тәкъвалы мусулман булыр өчен тик Аллаһ Таала хәләл иткән, рөхсәт иткән малды гына корбан итәбез һәм бугадлайбыз. Һәм бул һич шиксез бөтен кешелек өчен, безнең өчен ул зур гыйбрәт һәм мисал. Һәм дә, хөрмәтле әмәгать, кемдәрнең мөмкинчелекләре бар, ошоныкка һамак йоланы үзегезгә гадәт итеп алырга тырышыгыз. Чөнки матур, изге йола, менә ошо корбан салган кеше кайһы бер үзләре дә әйтәләр, менә үзләре катнашкандар, бугадлауда, таратуда катнашкан кеше үзләре дә әйтә, имандарыбыз күтәрелде ди,
мохтаж кешеләргә таратканда уларның күзләрен, рәхмәтләрен ишетеп, тагын да имандары күтәрелде. Һич шикһез, был Аллаһ Тааланың илчесенең олы бер сөннәте һәм Аллаһ Тааланың гыйбрәте. Шуңа күрә, хөрмәтле ямагат, менә ошо йоланы, Аллаһ Таалага якынаю йолаһын үзебезнең гадәтебезгә индерәйек. Аллаһ Таала безгә җиңеллектәр бирһен, корбан салучыларга, көтүчеләргә, иншалла, һәм дә һәрбер, иншалла, корбандарыбызны Аллаһ Таала хәләлләп, безнең изге китаптарыбызга, изге дәфтәрләребезгә индереп куйһын, иншалла. Ошо корбандар аркасында безнең Аллаһ Таала өммәтебезгә дин таралуга сәбәп итһен, файда, гыйбрәт таралуга сәбәп итһен, иншалла.